Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala şu cuma günlerimizni berek kılsın. İbadetlerimizni kabul kılıp, belmi kılgan, açık yaşırın kılgan günahlarımızı gafu eylesin. Allah Teala dünyalıklarımızda da ahiretlerimizde de bizge şu bəxtlerin, bereketlerin nasip etip, özünün rahmeti bilen yaşırıga nasip etsin. Muhterem kardeşler, Allah Teala bizni saklı kursun. Bela kaza havf hatırlardan, şifası olmayan avrulardan. Allah Teala güç kuvvet versin her başımızga da, hamdaki şu hak dinimizde olup yaşarıga nasip eylesin. Hak dinimizde muhterem kardeşler bularga ham kalırga bizge yardım etýärdigen bir his var. Ol da bulsa oyat hisi. Oyat. Менә şu oyat turunda zerek gene şolay bitleşip ketýik әле bugün inşallah. Endi muhterem kardeşler oyat näçe ol diýsek, ana mıgayn bulay gına anlatyp әйтеп булмыйдыр. Ләкин һәр бер кеше оятның нәрсә икәнен белә. Мәхәббәт кебек шулай бит инде. Мәхәббәт ярату нәрсә соң ул дисәң, бөтен кеше инде аны белә, ләкин аңлата алмый. Нәрсә соң ул моң дисәң кешегә шулай бит. Моң нәрсә ул дисәң, аңлата алмыйлар. Ләкин әйтә алалар, бу кешенең моңы бар, бу кешенең моңы юк дип әйтә алалар. Менә монда да шулай мөхтәрәм кардәшләр, оят дигән төшенчә бар. Ayat ol muhterem kardeşler bizge Allah Teala tarafından tумыштан berilgen his, halet. Şoňa görä kiçkine wagtda bala tugandan soň ol inde uyalçan bola. Uyat bola balada. Eger de şu uyatny sen bitirmeseň, bala uyat bilen üse. Ol uyala çit kişilerden şolay bit. Uyala nersedir eýtirge, nersedir işlerge uyala. Ягъни шушы бала тумыштан ук билгеле бер менә шушы оят халаты белән дөньяга килә. Һәм әгәр дә кешене берәр ничек бузасын килсә, шулай бит, аны нишләтергә кирәк? Кешегә начарлык өйрәтү генә җитми. Кешенең оятын алырга кирәк. Чөнки кешегә өйрәтсәң, начарлыкны эшлә дип, ул аны эшли алмый, аның кулы күтәрелмәй. Әгәр кешегә әйтсәң, менә бу сүзне әйт әле, сүгенү сүзен дип, ул әйтә, юк әйтә алмыйм ди. Әйтин диде, юк әйтә алмыйм ди. Юк әйтә алмыйм ди. Берсендә бер комедий клубның бер өлешендә шундый кызык нәрсә булды. Залда утыра бер яшь егет, анда интервью алалар, киләләр инде, теге интервью алалар, шулай. Бу җегеттән сораулар бирәләр, бу егет әйтә, мин белмим сезгә нәрсә дип әйтергә ди. Сүгенсәң ярыймы соң ди. Сүгенергә ярыймы ди. Теге әйтә, конечно ярыйлар, тегеләргә шул гына кирәк бит инде. Сүгенсәң кызык. Шулай бит, сәхнәдән сүгенсәң, бер хәзер инде бик кызык булып тоела ул. Әйе, сүгенсәң ярый ди. Әйдә сүгенеп күрсәт әле безгә ди. Теге сүгенә алмый, мискин, яшь әле. Шулай бит. Инде бераз шоу бизнеста загырак булса, өйрәнәсең анда шулай бит сүгенергә дә һәм башкасына да сүгенә алмый, мискин. Ягъни әле уят бар. Шулай бит, ул аның ярый икәнен белә, яза булмый, кеше риза була, бөтен кеше көләчәк, ләкин нәрсәдер кымачаулый сүгенергә, нәрсәдер бирми сиңа. Шуңа күрә кеше начарлыкны эшли белсә дә, аның нәрсә икәнен белсә дә, ләкин шушы начарлыкны эшләтмәскә анда бер хис була, уят хисе. Бу аңа шушы начарлыкны эшләргә ирек бирми. Сен әйтәсең эшлә дисең, ул эшләмим ди. Әйт дисең, әйтмим ди. Белә ул аны, шулай бит, әмма эшли алмый. Менә шуңа күрә бу уятлык хисен үтерергә кирәк. Әгәр дә начарлык кыласың килсә. Әгәр дә уят хисен битерсәң, бunda начарлыкны кыларга өйрәнергә дә кирәк түгел. Чөнки начарлык үзеннән үзе эшләнәчәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Birinci peygamberlerden kilgen birinci söz şul buldu di. Endi bu peygamberlerden kilgen söz degen anlatma, bu demek her bir peygamberde de şul isepten Adem aleyhisselamdan başlap her bir peygamber de özüne algan sünnet. Bilgili bir söz alalar. Mesela sünnet özgәрергә мөмкин. Bir peygamberden bir peygamberge özgәрергә мөмкин sünnet.
Мәсәлән, кай бер пәйгамбәрдә бу әйбер яраса, кай берсендә ярамый. Ул үзгәрә. Ләкин үзгәрми торган сөннәтләр бар. Мәсәлән, шушы әлеге әйткән сүз. Шулай ук үзгәрми торган сөннәтләргә керә, мәсәлән, тырнак кисүләр, җыннарны кыркуын итү. Бу шулай ук бөтен беренче пәйгамбәрләрдән килгән сөннәт. Бу һәрбер пәйгамбәр моны әйткән. Һәм менә шушы пәйгамбәрләрдән килгән шушы беренче сүз, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Нәрсә ди? Әгәр дә оялмасаң, ни теләсәң шуны эшлә ди. Иза лам тастахи фасна ма ши'та. Әгәр дә оялмасаң, оятың булмаса, ни теләсәң шуны эшлә. Менә шундый аңлатма, мөхтәрәм кардәшләр. Димәк, әгәр дә синең оятың юк икән, син сәләтле теләсәң нәрсә эшләргә. Шуңа күрә кемнән куркырга кирәк? Куркырга кирәк оятсыз кешедән. Димәк, ул теләсәң нәрсә эшли ала. Аның чиге юк. Аны туктатып кала торган әйбер юк. Әгәр дә мәсәлән, әйтик, мәсәлән, Палестинаны алган вакытта, Палестинаны алгач, мөселманнарны бозарга уйлыйлар. Һәм нишлиләр? Урамнага фахишәләрне чыгарып куялар. Проституткаларны чыгарып куялар урамга. Алар ачык, чишенгән, шулай бит инде. Алар урамда басып торалар. Мөселманнарны бозарга теләр, чөнки килеп керә һәм мөселманнар аларны бозарга кирәк. Кичләп, нитеп анда, шулай иттереп, алар ишеп, салып, шулай бозылырга тиеш булалар. Шуннан соң фәрман чыгара солдатларга, фәрман бирелә, команда. Бөтенегез дә аяк астына карап йөрегез ди. Бөтенегез дә аяк астыгызга карап йөрегез. Һәм Палестинадан кайткан солдатлар нәрсә сөйлиләр? Нәрсә күрдегез дип алардан сорыйлар Мәдинәдә. Нәрсә күрдегез ди? Алар әйтә, үзебезнең ботинкадан, сандалидан кала бер нәрсә күрмәдек ди. Гел аска карап йөргәннәр. Шулай. Аларның башларын күтәрергә нәрсә камачаулый? Команда гынамы? Юк. Оят. Шулай бит. Алар инде нәрсәгә аяк киемгә, сандалига карап йөргәннәрен алар аңлыйлар үзләренең. Шулай бит. Аларга әйткәннәр карап йөрегез. Алар бит инде булай гына карап йөрмиләр. Алар аңлыйлар, якын тирәдә бар бузаклык, фәхишлек. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, оят ул кешегә ярдәм итә, шу гынахны кылмаска. Мәсәлән, син урамнан барасың. Оятың булса, син бөтенләй начарлык күрмәскә мөмкинсең. Шулай бит. Алдыңа гына карап йөрисең, тиз-тиз атлап. Оятың булмаса, урам бит монда, шулай бит инде. Алар бит үзләре күрсәтәләр. Әйдә, әзрәк карап утырыйм әле дисең, баумыңа чыгасың да. Шулай бит. Рәхәтләнеп карап утырасың, затып каласың, шулай бит. Матур итеп кенә. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, үз чиратында безгә булыша оят сакларга үзебезнең иманыбызны, үзебезнең чисталыгыбызны. Оят булмаса, сакларга бик авыр. Бик авыр сакларга. Син беләсең гынах икәнен аның, ләкин үзеңне кулда тотарга бик авыр. Шулай ук телевизор җибәрәсең, шулай бит инде. Рәхәтләнеп карарга була, күрсәтәләр бит анда. Ләкин кай вакытта утырасың да, нишләптер, мәсәлән, берәр әйберне караганда, бүтән карап булмый дисең. Инде шуның кадәр теге бозаклык бүтән карап булмый дисең. Бетте. Уятың синең инде үзеннән үзе килеп чыга башлый. Хәзер теге элек безгә әйтәләр бит, кинода теге үбешкәннәрне карамагыз дип. Үбешкән кешеләрне дип балаларга әйтәләр, шулай. Хәзер нишләптер теге булай да карап булмый. Шундай нәрсә башланса, өтендереп куясың, юк, бармый икән бу дисең. Карап булмый икән моны дисең. Ягъни кеше үзеннән үзе менә шушы аның оят дигән нәрсәсе кузгала. Шуның эчендә менә бу оят хисен хәзерге заманда ничек тә булса бетерергә тырышалар. Ничек итеп? Беренчедән, әлбәттә, теләсәң нәрсә күрсәтеп. Чөнки башта ияләшергә тиеш кешенең күзе, колагы ияләшергә тиеш. Үзе эшләми әле ул. Башта ияләшергә тиеш. Шуңа күрә бүгенге көндә, әгәр дә әйтсәләр, Голливудның, мәсәлән, кеше нәрсәдә дисәләр, аларның кеше менә шушында күрсәтүдә. Алар бит килеп синең иеңә тыгылып, балаңны бозмыйлар. Сине дә бозмыйлар, бала эшлә, тегелә эшлә димиләр алар. Әгәр дә син шул ук актерлар белән утырсаң,
сөйләшеп, мәсәлән, бәлки алар бик әйбәт кешеләрдер. Аларга премиялар бирәләр, шулай бит, хәйрия өчен, мәсәлән, анда каядыр нәрсәгәдер булышкан өчен. Ләкин алар сиңа күрсәтәләр. Нәрсә ничек булырга тиеш икән. Аларга шуның өчен күп акча түлиләр. Һәм шуннан соң башлана. Әле берсендә безнең театрда да, Камал театрында да бер җырчы интервью алалар. Менә ди бер спектакльне карадым да бүтән кермәдем ди. Нишләп ди? Анда да ир кеше шәрә күт белән йөгереп йөри ди. Шәрә артына. Хәзер ваҗиб әйткәч бөтен шунда бара инде. Реклама. Йөгереп йөри ди. Ул ди шәрә арты ул хатын кызныкы матур булырга мөмкин ди. Ир кешенеке матур түгел, ир кеше йөгереп йөри. Ир кешенеке матур түгел ул ди. Бүтән бармадым миланда ди. Аларда да уят бар әле шулай бит. Шәрә кызны карасалар да, шәрә ирне карый алмыйлар әле. Әле шулай бит. Ну, тагын бер 15 ел татарларда да нормаль күренешкә әйләнәчәк. Русларда күптән нормаль күренеш инде ул. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, уят дигән нәрсә ул инде безне шулай яхшы бер калыпта, бер кальяда дип әйтгәндә безне тотып тора. Уят ул әкрен-әкрен генә югала. Әйткәнебезчә, башта карап, ишетеп. Аннан соң үзең шуны эшли башлыйсың әкрен-әкрен генә. Бер вакытта да, әгәр дә мәсәлән хатын-кызларны карасагыз, алар бер мизгелдә генә шишенмәделәр. Бер мизгелдә алар шишенмәделәр. Әгәр дә мәсәлән 20нче гасыр башындагы купальникларны карасагыз, ул тулысынча тәнне каплаган кием. Хатын-кызларда. Озын кием ул. Менә бүгенге көндә буркини кебек. Мөселманнарның бар бит буркини. Бар бикини, бар буркини. Инде күпме дәрәҗәдә ул дөрес икәнен сорамагыз миннән. Миңа калса хатын-кыз буркинины киеп тә алып кыйнап җөрергә тиеш түгелдер инде ул шулай. Шул сәбәптән ир кеше дә. Менә шулай итеп тулысынча капланган. Шуннан соң әкрен-әкрен генә кыскара башлый. Кыскара. Бүгенге көндә ул җепләргә генә калды инде шулай. Җепләр генә анда бүтән бер нәрсә юк. Кайбер инде җирләрдә бөтенләй чишенеп хәзер йөриләр, бу нормаль күренеш булып санала. Моңа игътибар итәргә, ягъни мәсәлән, кирәк түгел. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, уят менә шулай әкрен-әкрен генә югала. Һәм бүгенге көндә без инде шушы көнгә килеп җиттек. Элек уят булган әйберләр бүген уят түгел хәзер. Әйтергә дә, эшләргә дә, сөйләргә дә, күрсәтергә һәм карарга да бу әйберләр инде бүгенге көндә уят түгел. Менә шуңа күрә уят югалганнан соң ни теләсәң шуны эшлә дигән сүз бар пәйгамбәрләрдә. Димәк, бу кешене бүтән бер нәрсә тотып тормый. Сез әйтерсез иман диерсез шулай. Иман ул билгеле бер багана. Багананың бар ботаклары. Шушы иманны саклап торучы дип әйтик. Иманнан чыккан өлешләр бар. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Аль-хаяу шу'батун минал иман". Аят ул ди, иманның бер өлеше ди. Бер ботагы ди. Ләкин әйтергә кирәк, шушы ул бик кирәкле ботагы. Иманы булган кешенең дә уяты булмаса, яки иман ул кешедә уят тәрбияләмәсә, бик авыр тугры юлда үзеңне саклап калырга. Иман ул үзенә уят ул үзенә күрә катализатор, автоматически шулай, индикатор. Бер нәрсәне әйтик, машинада утырасың, ремнеңне куймасаң, сигнал бирәләр сиңа. Пипелди. Ручникны төшерергә онытсаң, сигнал бирәләр шулай машина. Индикатор. Уят та шулай. Бер нәрсәнең дөрес түгел икәнен сиңа сигнал бирә уят. Бу сигнал булмаса, әле синең башың моның гынах икәненә барып җитмәскә мөмкин. Син аны уйлап бетермәскә мөмкин, гынах икәнен. Мәсәлән, кечкенә чакта мин гел озыныштан киеп йөридем. Озыныштан, җәйкене инде, иссе. Шуннан соң миңа шорты китереп маташтылар инде. Сөйгәнә бөтен бала шорты кия, улым әйтә, син дә ки дип әйтәм, юк кимим. Юк кимим шорты. Киеп карыйсың булай иттереп, монда шәрә. Яни у шорт бит озын түгел, балаларныкы, монда шәрә, ник әйбәт түгел. Җилисә шулай бит анда, седер әйбәт түгел инде. Әйтәм, кимим. Кидермәгез мине. Шуннан соң инде әниләр анда, әтиләр сөйләшәләр, менә шул шорты кидереп булмый балага, менә кими әле, тегеләй булай әле дип, шулай бит инде нитәләр.
Сәбәп бик гади шулай бит. Бала аңлый. Аңа уңайсыз индикатор. Әле баланың гынах икәнен белми бит. Гынах икәнен белми. Әле баш юк. Әле монда шариғат юк. Ләкин индикатор бар. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, бу индикатор булса, туры юлда булып яшәргә җиңелрәк, рәхәтрәк. Монда инде сиңа ул уйларга кирәкми. Хәләлме, хараммы, ярыймы, ярамыймы шулай бит инде. Күп кенә егетләрне, мәсәлән, бозаклыктан ояты коткарып калды. Кызлар белән сөйләшергә телиләр, но оялалар. Шулай бит. Оялып утыралар бүлмәдә, общежитиедә, мәсәлән. Бөтен кеше белән йоклап йөриләр, шулай бит инде. Бу общежитиедә утыра бүлмәдә, оялып кына. Аннан соң бу егет ислам кабул иткәч аңлый, әлхәмдүлилләh, ди, Аллаһ Тәгалә мине саклаган икән ди. Әле ояты булмаган егетләр, алар инде күптән йоклап, рәхәтләнеп, нитеп шулай бузылып бирделәр. Менә шуның өчен дә бу индикатор бик ярдәмгә килә. Аны сакласаң, әлбәттә, ул бик әйбәт әйбер. Яңадан ул беткәннән соң барлыкка килә аламы? Килә ала. Килә ала, әгәр дә инде син шушы тормышыңны шариғат белән, иман белән баетып, дөрес итеп яши алсаң. Һәм шулай ук оятның начар икәнен начар дип уйларга кирәкми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әл-хаяу ла яти илля би хайрин." Оят ул бары тик хәйр белән генә килә, яхшылык белән генә килә. Ягъни оят булган җирдә яхшылык була. Шуңа күрә ояты булган кешене, шулай бит баланы инде тәрбияләргә кирәк, бары тик шушы оятын үстереп кенә, яхшы якка гына. Балай булма, булай булма дип әзрәк теге оятын аның бетерергә ярамый. Иншаллаһ, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә безгә менә шушы оятыбызны сакларга насыйплар әйли күрсә иде. Иншаллаһ, русчада сөйләп алырбыз. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком чувстве, как стыд. Есть чувство стыда, есть понятие совести. В русском языке они немножко похожи, в арабском они отличаются. Совесть — это немножко другое, стыд — немножко другое. Но в русском языке совесть тесно связана со стыдом, с чувством стыда. Чувство стыда, вы понимаете, о чем идет речь. Объяснить, что такое стыд, двумя словами, конечно же, это тяжело. Потому что это именно чувство, которое чувствует человек и которое не дает ему что-то совершить, что-то сделать. Чаще всего сделать то, что считается зазорным или плохим. Поэтому бесстыдным называется человек плохой, нехороший. Или же, когда хотят воззвать к чувству стыда человека, да, говорят «постыдись». Но сейчас это не используется вообще, это слово. Например, когда человек на улице делает что-то плохое, что ему говорят? Постыдись, это же позор. Тот человек, что будет, он что скажет тебе? Он посмеется просто. Ты о чем? Инопланетянин, он тебе скажет. Потому что сейчас взывать к чувству стыда человека – это бесполезно, его нет. Я не говорю про вас, я говорю в общем вот про общество. Поэтому, если человек делает что-то плохое, что ему надо сказать? Иди отсюда, я тебя убью. То есть, по-другому уже на него ничто не действует. Или я вызову полицию. Или там я тебя урою, там, да? Ну, знаете уже эти слова. Ты там такой-сякой, там и начинается. Раньше, например, в воспитанные времена человеку просто говорили: постыдись, нельзя так. И он сразу опускал глаза и говорил: все понял, больше не буду. У татар говорили, например, если не стыдишься Бога, то постыдись людей хотя бы. Говорили так. То есть человек стыдился и Бога, и людей. Конечно, если человек грешил, он терял чувство стыда перед Богом. Но чувство стыда перед людьми у него оставалось еще. Потому что взор людей, их критика на человека работала, действовала. Потому что кажется, что Аллах далеко, наказание еще далеко, да, и поэтому чувство стыда перед Аллахом уходит в первую очередь. Потом только уходит чувство стыда перед людьми. Но когда уходит чувство стыда перед Аллахом,
то и перед людьми чувство стыда уйдет в скором времени. Они тесно связаны. И вот истинное чувство стыда, оно в первую очередь перед Аллахом. Поэтому, когда человеку объясняешь, ему должно быть просто элементарно объяснить. Ты веришь в Бога? Он говорит, да. Как же тебе не стыдно? Ты ешь то, что дает Аллах Тааля. Дышишь тем, что дает Аллах Тааля. У тебя есть одежда, данная Аллахом. Семья, дети, работа, здоровье, все у тебя есть. И тебе не стыдно его не благодарить? Если чувство стыда есть, вот дахват был бы таким. Человек скажет, очень стыдно. Действительно, надо же спасибо сказать. Надо поблагодарить. Это же неправильно. Как ты сегодня воздействуешь на людей таким образом? Да никак. Если человеку это скажешь, все, он скажет, ну я же не просил. Причем тут, да? Стыдно, не стыдно, я же не просил. И все. Или же человеку достаточно было бы сказать, почему ты грешишь? Ведь Аллах Тааля на тебя смотрит, видит. Неужели тебе не стыдно? Человек скажет, да, очень стыдно, действительно. Как я перед взором Аллаха могу совершать такое? Ведь Он этого не любит. Поэтому, дорогие друзья, чувство стыда – это действительно важное чувство в исламе. Ислам делает упор на чувство стыда и воздействует на человека, меняет человека через это. Даже в судный день будет наказание через стыд. Каким образом? Дела человека покажут на все обозрения. Будет большой экран, ну, как мы сейчас это себе представляем, и оттуда перемотают жизнь человека, ну, когда он совершал грехи. И все, которые люди там стоят, они будут на это смотреть. И этому человеку будет стыдно. И этому человеку будет стыдно. Вот сегодня, например, человек совершает преступление. Он же что может сказать? Я этого не делал, я этого не совершал. Ему показывают записи и говорят, это ты? И он сразу, голова опускается. Нет уже аргументов. И мало того, что он совершает вот это преступление, и это все видят, он еще оказался обманщиком и дураком, потому что соврал. И перед Аллахом тоже люди будут стоять и говорить, я не делал, это случайно, я не виноват там, туда-сюда. Меня обманули. Меня в это втянули. А потом показывают и говорят, оказывается, ты втянул. Оказывается, ты виноват. И это будет тоже своего рода наказание через чувство стыда. Дорогие друзья, чувство стыда уходит, когда человек совершает грех. Вот когда он совершает какой-то грех, от стыда убирается часть, разрывается потихоньку вот так. И когда человек уже погряз в грехах, у него и стыда не остается. Как это можно понять? Когда Адам, алейхиссалям, и Хауа совершили грех, съели плод из дерева, что с ними случилось? С них сошла то ли одежда, то ли еще что-то, да? Да. И их гаурат, их стыдные места начали они видеть друг друга. И потом от стыда они начали прикрываться. Здесь есть разные толкования. Кто-то говорит, что эти места у них изначально уже были видны, но они не стыдились. То есть они могли смотреть и не стыдиться. И когда они совершили грех, у них появилось вот это вот чувство. Чувство стыда, чувство мерзости, чувство нечистоты, так скажем. И таким образом появляется, естественно, они были чисты, они совершили только один грех. И их стыд им подсказывал, что эти места надо прикрывать. На сегодня человек уже потерял это чувство стыда. И когда он совершает грех, уже все. Уже в нем ничего нет. И также, например, действие алкоголя. Что делает алкоголь? Алкоголь убирает чувство стыда.
Алкоголь убирает чувство стыда. И человек делает все, что он хочет. Или притупляет это чувство. Потом, когда он уже отрезвел, он говорит, как же стыдно, как же стыдно. Сейчас как лечат, например, алкоголиков? Их снимают во время пьянства. Один из, так скажем, элементов воспитания. Снимают во время пьянства, что они делают, как говорят, как себя ведут, а потом им показывают, когда они отрезвели. Но дело в том, что действительно, когда он пьяный, он этого не осознает и не понимает. А когда он смотрит на себя со стороны, в нем вот это как раз просыпается чувство стыда. Как же стыдно, он говорит. Но алкоголь это убирает. Поэтому шайтан хочет, чтобы человек пил, употреблял алкоголь, чтобы убрать вот это чувство стыда. Я скажу, что у актеров тоже есть нечто подобное. Например, стеснительные люди актерами стать не могут. Хотя бы на сцене надо убрать чувство стыда. Потому что надо играть любовь, например, совершенно с чужим человеком. Как это можно сделать? Как совершенно чужому человеку сказать «я тебя люблю»? Ведь кажется, что надо говорить это от чистого сердца, а тут же просто так надо словами говорить. Как-то здесь не вяжется. И поэтому надо убирать это чувство. Когда ты это убрал, все, ты уже такой. Поэтому иногда актеры, например, на сцене такие, а в жизни такие. А когда они уже не могут совмещать сценический образ и свой жизненный образ, так скажем, они либо спиваются, либо сходят с ума. Потому что они как бы два человека в одном уживаются. Иногда 3, иногда 4, иногда еще больше. Поэтому изначально, то есть актерами те, которые имеют чувство стыда от природы и которые стесняются, да, их сразу же бракуют. Еще во время, когда их берут, так скажем, во время отбора. В училище там еще где-то, да, сразу бракуют. С тебя актер не получится. Все, иди. Там на самом деле смотрит не талант, там смотрит раскрепощенность человека. Вот сейчас очень много таких вещей, которые позволяют нам или помогают потерять стыд. Очень много. И чтобы мы смотрели, чтобы мы слышали, чтобы пили, и так далее, и так далее, и так далее. И поэтому сегодня взывать к чувству стыда человека, а тем более молодого человека, это вообще безрезультатно. Сейчас невозможно сказать человеку: одумайся, это же стыд и позор. Твоих родителей, да, туда-сюда, там вот так вот, сейчас невозможно. Поэтому, естественно, это очень беда нашего времени. И как воспитывать таких людей, когда нет инструментов влияния? Вот это проблема. Когда нет инструментов использования такого, это беда. Такого еще в истории не было, чтобы люди потеряли напрочь чувство стыда. Такого не было. Например, во время джахилии люди не хотели жить по джахилийским законам. Они жили, потому что все остальные жили. И когда пришел пророк Мухаммад, некоторые с радостью последовали за ним, потом говорили: нам не нравилась та жизнь, но мы не знали другой. Им не нравилось хоронить своих детей. Например, Умар, рады Аллаху анху, он похоронил свою дочь, но ему это не нравилось. Он потом за это переживал очень сильно. Они все понимали, что они делают что-то не то, что-то неправильное. Они поэтому старались это как-то еще, смыть. Поэтому, когда они пьянствовали, они давали садака, потому что они считали, что хотя бы хоть как-то вот можно уладить вот это понятие. Сейчас такого нет. Абсолютно. Сейчас хуже, чем джахилийские времена. Потому что чувства стыда абсолютно нет. Человек что-то сделал, да, и он за это ему стыдно не будет никогда. Ему будет страшно, что его накажут, что об этом узнают, увидят, мать заругает, там еще что-то. Ему страшно, потому что это не стыд, это страх. Но стыдно не будет.
Самое главное, дорогие друзья, это чувство стыда, естественно, перед Аллахом. Например, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил своим сподвижникам, сахабам, говорит, стыдитесь. Они говорили, мы стыдимся, нам стыдно, у нас есть чувство стыда. На что пророк, саллаллаху алейхи сказал, «Алистихья мин Аллахи хакка аль-хая ан тахфаза ар-раса ва ма вага». Он говорит, истинное стеснение перед Аллахом, говорит, это когда ты стесняешься перед Аллахом, есть чувство стыда, и это чувство на тебя влияет, на твои дела. Сейчас, возможно, люди стыдятся перед Аллахом. Возможно. Например, как-то я пришел в один коллектив. Там сидели мужчины и женщины. Женщины, у них были открытые груди. Хорошо, что это были молодые девушки. Да? Потому что если это бабушки, там вообще это ужас. Как я бы там вообще сидел бы, да? Я бы сказал, мне стыдно, я ушел бы. Хорошо, что там сидели молодые девушки. И когда зашел хазрят, с чапаном там или там с тюбетейкой, что начали делать эти молодые девушки? Они начали делать вот так. Вот так они начали делать. Вот так все, закрывать. Инстинктивно, я же ничего не говорил. Я никогда не говорю закрыться девушку. Ни в маджлисе, нигде я никогда не говорю, закрывайтесь там. Если сидит, да, какая-то женщина взрослая, открытая, да, я говорю, закройтесь. Это некрасиво. И тут они инстинктивно начали вот так закрывать. Понимаете? Они знают, что это плохо. Но почему они так ходят? Чувство стыда еще перед хазратом есть. А чувство стыда перед Аллахом уже нет. Поэтому чувство стыда перед Аллахом – это когда ты его стесняешься. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, истинный стыд – это когда ты бережешь свою голову и то, что в ней находится. То есть ты боишься думать плохие вещи, представлять себе плохие вещи. Тебе стыдно за мысли. Понимаете? За мысли тебе стыдно. Не то, что там за дела. За мысли. А ведь все плохое рождается здесь, в голове. Все диалоги, все представления, они выходят отсюда. Потом только на языке, там, и в делах это все. Поэтому из головы все идет. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, и также надо беречь, говорит, свой желудок и то, что там есть. Что есть в желудке? Еда. Значит, когда у тебя есть чувство стыда, ты не можешь есть харам. И по сути Аллах Тааля все харамные вещи сделал отвратительными. Мерзкими. Аллах Тааля нам поэтому и говорит, «Ва ахалля Аллаху таибет», Аллах Тааля разрешил чистые вещи, таиб. Смотришь – приятно. Вот смотришь на свинью – неприятно. Потому что если человеку не скажешь, что это можно там, да, все так делают, элементарно вот человек, когда смотрит на это животное, в грязи там лежит, да, и еще некрасиво так хрюкает, очень некрасиво хрюкает. Человек говорит, это что, можно есть? Скажешь, нет, я не буду это есть. Когда уже тебя разделают, ты не отличишь ни свинью, ни говядину, там, ни лягушку, ты ничего не отличишь. Тебя люди пробуют лягушку, говорят, похоже на курятину. Конечно, похоже. Что ты еще ел, кроме курятины? И поэтому это само по себе уже отвратительно. То же самое и спиртные напитки там, да, они пахнут отвратительно, выглядят отвратительно. Когда их делают, это отвратительно. Вы видели, как брашка кипит? Да? Видели, что там творится? На вид вот это видели? Я видел. Как-то в детстве брашку поставили. Там родители. И поставили в угол. Там в черный какой-то угол. И он там шипит. Начинает там что-то кипит, выливается в бидоне. Закрыли. Переливается, там течет с краев. Мы спрашиваем у родителей, что это? Что это такое страшное и ужасное? Мы подходить боимся туда.
Они что нам говорят? Это, говорит, шайтан. Мы взяли шайтана, говорит, туда заперли. Мы боялись приближаться к этому бидону, там издалека в него бросали там что-то, это шайтан там. Они нас так обманули, но в итоге они не обманули, это действительно был шайтан. Потому что это омерзительно. Потом уже, когда это все перегоняют там туда-сюда, кажется чистая жидкость, но она не чистая. Ее надо еще очистить потом. И даже после этого пахнет она отвратительно. Даже после этого. Поэтому Аллах Та'аля дал нам это чувство стыда, да, чтобы мы берегли свой живот, чтобы мы это не употребляли в пищу. Чтобы это было грязно, это стыдно. И также Пророк говорит, и вспоминать смерть. Если тебе стыдно, говорит, ты должен вспоминать смерть и проблемы. Когда человеку действительно стыдно перед Аллахом, он вспоминает смерть. Это такое время расчета, время ответа. И если человеку стыдно совершать какие-то грехи, он должен вспомнить, что придут несчастья и проблемы, и он обратится к Аллаху. И он обратится к Аллаху. После всего, что он натворил сейчас, он обратится к Аллаху. Иногда, например, когда даже делаешь какой-то грех, ты сидишь перед Аллахом, тебе стыдно руки поднять, что-то попросить. Ты думаешь, я вчера только вот это сделал. Вчера вот. И сегодня я решил сесть перед Аллахом и просить у него что-то. Вот ты должен вспомнить, настанут проблемы, и ты будешь просить Аллаха. И тот, кто хочет, говорит, ахират, тот оставит земные прелести, земные украшения. Он не будет стремиться к земным богатствам и украшениям. Если гоняться за земными украшениями, красотой, ахирата ты не получишь. Ахират ускользнет. Потому что этот мир тебя увлечет за собой. Мир очень красивый, но бренный. И этой красоты в мире, сколько бы ты ни видел, не пробовал, в кармане не держал, все равно будет мало. И ты никогда все это не соберешь. До старости так будет. Поэтому, если ты будешь за этим гнаться, ты никогда не получишь ахират. И кто, говорит, это будет делать, говорит Пророк, тот истинно стесняется перед Аллахом. Тот истинно стесняется перед Аллахом. Вот это как истинный стыд перед Аллахом. Когда ты себя ведешь именно таким образом. Бережешь мысли, живот, все от греха. Но Аллах здесь не сказано не делать плохих вещей. Почему? Потому что если ты бережешь свои мысли, то плохие вещи ты делать не будешь. Здесь очень емко все сказано. Очень емко. И если ты будешь кушать только халяль, то ты никогда не захочешь совершить грех. Почему? Потому что еда, которая попадает в наш организм, он окажется в каждой клетке. В каждой клетке нашего организма окажется частичка этой еды, потому что весь организм питается именно тем, что попадает к нам в желудок. Поэтому если у тебя на кончиках пальцев и в глазах, и в ушах везде у тебя будет халяль, тебя не потянет хараму. И когда человек попробовал харам и ест харам, каждый кусочек его тела, он состоит из харама. И он тянется к себе подобному. Поэтому очень важно следить за питанием. Особенно за питанием своих детей. Если они становятся, как скажем, бесстыдными, невоспитанными, первая причина – это, значит, харам. Они кушают и видят харам, смотрят на харам. И через это они портятся. Ну, дорогие друзья, говорить можно очень много и долго. Это тема для диссертации, на самом деле. Но это лишь, так скажем, напоминание. Напоминание, чтобы мы воспитывали в себе это чувство, особенно на своих детях. В какой-то момент мы, возможно, уже потеряли это чувство. Может быть, еще не совсем, как скажем, да? Но, альхамдулилля, сидим в мечети. Значит, есть чувство стыда перед Аллахом. Теперь надо вернуть чувство стыда перед людьми. Потихоньку. Это тоже нужно, потому что критика
благонравного человека тоже помогает поменяться. Иншаллах, таким образом у нас будет хороший индикатор. Например, чему может помочь это чувство стыда? Не только уберечься, да? Например, однажды пророк ﷺ говорил своим сподвижникам, Гали он говорил, не своим сподвижникам, именно всем, а Гали рады Аллаху анху, он сказал, сначала, говорит, меня приведут на суд отвечать. Потом, говорит, приведут Абу Бакра. Потом приведут Умара. А потом, говорит, приведут тебя. Гали он говорит, рады Аллаху анху. И Гали рады Аллаху анху говорит, а почему Гусмана не приведут на суд? Гусман рады Аллаху анху, сподвижник. На что пророк ﷺ сказал, а Гусман рады Аллаху анху настолько стесняется Аллаха, что Аллах не будет его судить вообще. То есть почему? Если его приведут перед Аллахом на суд, он от стеснения все равно ничего не сможет сказать. Бесполезно. Он просто будет стесняться. И поэтому Аллах Тааля стесняется его судить, и он зайдет в рай без суда. Понимаете? Вот насколько Усман рады Аллаху анху стеснялся Аллаха Субханаху ва Тааля. А сегодня есть люди, которые ругают Усмана рады Аллаху анху неприличными словами, что он развалил халифат там или еще что-то, или еще что-то. Это человек, который был женат на 2 дочерях пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и который в рай войдет без суда, от стеснения. Поэтому ругать его бессмысленно, неправильно. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.